Тагын бер кат хәерле көн. Безнең 12 ярты Милли Шураның киңәйтелгән утырышын дәвам итәбез. Безнең яңа гына кушылган җитәкчеләребезгә, активларга, хезмәттәшләребезгә, милләттәшләребезгә бик зур рәхмәт белдереп, һәрберегезне дә кайнар сәламлибез. Милләт өчен шулай кулга кул тотышып, җан биреп, үзебезнең кайвакытта булган вакытларында шуңа җибәреп, тырышып эшләгән өчен һәрберебезгә дә бик зур рәхмәт. Иң мөһиме инде хәзер пандемия дигәчтен ул бик актуаль сорау сәламәтлек. Шуңа күрә үзегезне саклап, якыннарыгызны, милләттәшләрне эшне туктатмыйча барыбыз да алга барабыз. Менә безнең бүгенге шулай утырышта инде очрашу да онлайн режимда бара. Һәм ул быел инде 8 марттан күбрәккә әйләнде. Үзебезнең күп кенә 20 елдагы планнар булса да, без аларны төпләп үзебезнең гореф-гадәт буенча бүтән еллардагыча үткәрә алмадык. Шул ук Сабантуйларны дип әйтәбез инде онлайн режимда очрашуларны, шушындый чыгышларны бөтенесен интернетка күчердек. Хактан да туктарга ярамый. Бүгенге көндә бу формат бер караганда миллионлап кеше җыела ала, икенче караганда барып җитү авыррак. Менә мин әйтәсем килә, бер генә үрнәк белән. Без быел сентябрьдә үткәрдек татарча диктант. Без былтыр җыя алган идек 82 мең кеше. Менә шушы интернет аша, онлайн аша без 350 меңнән артык татар кешесен шушы диктантка җыя алдык. Чөнки һәрберсе үзенең бүлмәсендәме, өендәме, эш урынындамы интернеттан керә дә, яза да җибәрә. Һәм безнең инде төп бурыч икенче елга аны 1 миллионга җиткерү. Әгәр дә без әйтәбез, дөнья күләмендә 8 миллионлап татар яши икән, без нишләп инде 1 миллион да татар җыя алмаска тиешбез шушы диктантны үткәрер өчен. Шуңа күрә мөмкинлекләр күпләп арта. Без үзебезнең Халыклар дуслыгы йортында бер зур җыелыш үткәргәндә караган идек Сабантуйлар буенча, онлайн керүләр буенча теге аяк белән йөреп, күңел белән булган вакыттага караганда халык саны бермә-бер арта. Ләкин аның инде теге күңеле дигәндә, эше дигәндә ул икенче форматта, ул пәрәмәч белән бәлешне онлайн аркылы биреп булмый инде, ләкин аны ничек пешерергә икәнен өйрәтергә була. Җыр, костюмнар, сөйләшүләр, диктантлар, биюләр өчен бик уңайлы вакыт. Шуңа күрә бу бәләкәй генә лирик отступление булды инде, аңа да карамастан әйтәсем килә, җәмәгать, менә без сәгать 10-нан 11-гә хәтле Милли Шура утырышы үткәрдек һәм инде 12 яртыдан игълан иттек киңәйтелгән утырыш дип. Без үзебезнең эшне сәгать 1-гә хәтле алып барачакбыз. Бердән соң инде уку дәресләре башлана. Нәрсә турында Милли Шура утырышында без сөйләштек һәм нинди карарлар кабул иттек? Теге безнең Милли Шура әгъзалары инде безнең студияда алар һәм интернетта. Шул вакытта инде хәзер безнең 350-дән артык җитәкчебез шушы Милли Шура әгъзаларының утырышында, киңәйтелгән утырышында катнаша. Шуңа күрә тагын бер кат кабатлыйсым килә. Безнең инде быел 19 августта Казанда Муса Җәлил исемендәге опера балет театрында милләт җыены вакытында татар халкының үсеш стратегиясен кабул иттек һәм ул атала инде безнең татарлар гамәл стратегиясе. Менә аны былай итеп тә күрсәтергә була, былай итеп тә күрсәтергә була. Һәм без аны ныклап кабул иттек. Һәм аның буенча, аны тормышка ашыру буенча җитәкчеләр актив белән очрашып, өләшә башладык, аңлата башладык. Хактан да бу безнең өчен бик кирәк. 2018 елда безнең президентыбыз Рөстәм Нургали улы Минниханов Дәүләт Советына юллама ясаган вакытта Бөтендөнья татар конгрессы каршында бурыч куйды. Татар халкының үсеш стратегиясен кабул итәргә дип. Менә без аны 2 ел дип әйтәбез инде, ныклап, җепләп, бөтен өлкәләрдә, районнарда актив белән очрашып аңлаттык. Эксперт группа җыелган иде. Аны инде без төпләп яздык. Һәм хактан да бу татарларның гамәл стратегиясе без беренче тәкъдим иткән вариантта анда 3 юл күрсәтелгән иде. Идеологик як, план һәм тормыш ашыру ягы һәм инде юнәлешләр буенча. Без аны аңлап икегә бүлдек. Һәм менә аны тормышка ашыру юллары дигәндә, финанс дигәндә, аны үзебезнең дәүләт программаларына керттек. Һәм инде 29 августта милләт җыенында без идеологик документ итеп кабул иттек. Ләкин аңа карамастан, монда безнең аны тормышка ашыру юллары барысы эчендә язылган. Менә хәзер инде өлкәләрдә очрашулар булды, безнең Башкортстанда, Пермьдә, хәзер тагын барабыз, бүтән өлкәләргә дә. Әле безнең үзебезнең көн тәртибендә алып бару буенча Марс Рифкатович бетәр алдыннан зур доклад ясый. Икенче елда январь-февральдә нинди өлкәләрдә без очрашулар үткәрәбез. Һәм без инде ныклап шушы татарлар гамәл стратегиясын тормышка ашыру буенча эшлибез һәм һәрбер җитәкчедән активтан аны сорыйбыз, һәрбер татар гаиләсенә барып җитәргә дип. Менә шул ук вакытта без инде иң башында шушы татарлар гамәл стратегиясенең монда теге кырларында үзебезгә языр өчен урыннар да калдырдык. Чөнки менә укыган вакытта минем фикер килергә мөмкин, үземә тәкъдим булырга мөмкин һәм инде менә мин шуны эшләрем дип, үчләнгәнме, күршедәме, үзеңдәме, теге менә бу теге поля дип әйтәбез инде, шуларны калдырдык һәм ручканы алып укыган вакытта син үзеңә язарсың. Бусы минем эшләнгән, кирәк булса календарь да ясарга була. Бусын шушы вакытка эшләрем, бусына миңа ярдәм кирәк, бусына үзем ярдәм итәләм дип, менә шушылай эшләп, безнең төп бурыч менә шушы татарлар гамәл стратегиясен һәрбер татар гаиләсендә, һәрбер татар кешесендә өстәл китабына һәм аның алга бару теге дәреслеге яки планына әйләндерергә дип эшләячәкбез. Шуңа күрә бу бер көн эчендә эшләнә торган эш түгел, бер ай эчендә эшләргә түгел. Кайберләренә без бер атна эчендә барып китербез, кайберләренә бер елда үтеп китәр, 10 елда үтеп китәр, ләкин аның карар кабул итүе һәм халыкка җиткерү безнең өчен эшләргә төп бурыч. Мин аны нигә шушы үзебезнең стратегия турында сөйләүдән киттем. Менә Бөтендөнья татар конгрессы субханалла инде тиздән 30 елда булыр эшләр. Безнең соңгы елларда күп итеп эшләгән җитәкчебез ул Ринат Зиннурович иде. Ул бүген дә безнең сафта эшли. Шуңа күрә, ләкин без инде сентябрьдә аңа бик зур рәхмәтле булып, ул исполком җитәкчесенең киңәшчесе булып шушы вазифа эшләренә кереште. Һәм шул вакытта инде бергә конгресста үстерелгән егетебез Данис Ивановичны тәкъдим иттек һәм менә бүген инде без Милли Шура утырышында аның кандидатын чыгарып, безнең өчен нәрсә мөһим? Күп кенә җитәкчеләр аның кандидатурасын хупладылар. Аванс беләнме дип әйтәм, яки чыннанмы бик матур сүзләр әйттеләр һәм эшләргә бергә эшләячәкбез дип вәгъдә биреп, һәм без аны Милли Шура утырышында расладык һәм 2022 елда үтәчәк Бөтендөнья татар съездына раслауга дип шундый кул күтәреп, бердәм тавыш белән ихлас күңелдән раслап, аңа инде эшләргә мөмкинлек бирдек. Шуңа күрә менә җәмәгать тагын бер кат әйтәсем килә, Ринат Зиннуровичка бик зур рәхмәт, ләкин тагын кабатлыйм, ул безнең белән, аның киңәше безгә бик мөһим, аның тәҗрибәсе белән, авторитеты белән. Шул ук вакытта менә Данис Фәнис улына бүгенге көндә инде яшел юллар күрсәтелде, теләкләр белдерелде, бердәмлек белдерелде, ярдәм кулы сузылды һәм шуңа күрә аны да сез дә бергәләп без эшләп алга барырга тиешбез. Ансы беренче. Икенчедән инде шушы көн тәртибендә дигәндә без ревизион контроль контроль ревизион комиссияның 2020 елдагы үткән чаралар буенча Анвар Ибрагимович, ул безнең рәис, аның отчетын кабул итеп расладык. Өченчедән дип әйтәбез инде без Бөтендөнья татар конгрессының Милли Шурасы янында эксперт группа оештырачакбыз. Аның буенча безнең бүгенге көндә җаваплы җитәкче итеп куелган Дамир Мәүләвич эшен алып бара. Шуңа күрә икенче Милли Шура утырышында ул инде безгә төп документның проектын өләшергә тиеш. Тагын бер әйбер, ул безнең 21 ел. Әле ул безнең андый тәҗрибә юк. Бу беренче тапкыр. Бөтендөнья татар конгрессы нигезендә безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич икенче елны дәүләт телләре елы һәм халык бердәмлеге елы дип игълан итте. Шуңа күрә безнең хактан да бу стратегия кабул иткәннән соң без Милли Шура нигезендә шундый тәкъдим ясадык: икенче елга татар милләтенең бердәмлеге елын игълан итәргә. Һәм инде үзебезнең 21 елда кабул иткән планнарны да Һәм менә шушы татарлар, татар милләтенең бердәмлеге елында без 15 декабрьгә хәтле җитәкчеләребез белән, актив белән сөйләшеп, булган тәкъдимнәрне хуплап, карарларны кабул итербез дип, менә шундый бурычлар да куйдык. Шуңа күрә, хөрмәтле җитәкчеләр, мин сезнең каршыда шундый юкны куям. Без инде менә шушы 21 елның планнары буенча һәм игълан итү буенча 21 елның бүтән тәкъдимнәр булса, өстәүләр булса, рәхәтләнеп карарбыз, бик фикерле булса кушырбыз. Шуңа күрә үтенеп сорыйм, 15 декабрьгә хәтле булган теләкләрегезне, шелтәләрегезне, фикерләрегезне безгә җибәрегез, сайтка куярбыз. Тагын бер әйбер. Менә без сәгать 10-нан 11-дән үткәргән вакытта, без әйттек инде регламент дип, беренче тапкыр ныклап халык янына, безнең бүген 350-дән артык җитәкче актив интернетка кушылган. Теге нык көчле барсак та, хәзер бит инде интернетларга күп кенә җыелышлар шулай баргачтан, безнең һава торышына да карап, бүтән нәрсәгә дә карап, бәләкәй генә мөмкинлекләр киселеп китә. Менә без хәзер тәнәфескә чыккачтын берничә җитәкче белән сөйләшкән идек. Кайбер вакытта я ишетелмәде, я сурәте югалды дип алды. Шуңа күрә мин иң башында игълан иткән идем. Менә бу ике утырылышта да безнең хәзер язылып бара. Шуңа күрә мин үтенеп сорыйм, менә шушы бүлек буенча эшләүче җитәкчеләргә, менә бу Милли Шураның киңәйтелгән утырышы беткәчтен ике утырышны да безнең сайтка төпләп интернетка куегыз һәм инде сәгать 1-дән соң, 2-дән соң кем шушы утырышта катнашкан яки катнаша алмаган, ишеткән, ишетмәгән булса, безне аны сайттан карап, үзләренең тәкъдимнәрен җибәрә алачак. Шуңа күрә бер әйбер дә юк, шуңа күрә андый мөмкинлек булачак. Менә без әйтәбез инде, менә шундый тормыш бара, аның әйбәт яклары да бар, бүтән ягы да бар. Шуңа күрә аңа карамастан да эшлибез инде. Шуңа күрә менә бу безнең тәкъдим иткән план, стратегияләрне күрсәттем. Шул ук вакытта менә безнең инде Милли Шура утырышында да хәзер дә әйтәбез, күп кенә җитәкчеләр йөрәгеннән чыгып инде әйтергә мөмкин, безнең 1 апрельдән халык саны исәбе башлана. Сез Милли Шура утырышында аның турында күпләп сөйләмәдегез, безнең каршыда бурыч куймадыгыз дип, андый сораулар да булуы мөмкин, ләкин мин алдан ук әйтеп куям, безнең январның 20-ләре тирәсендә Милли Шура ягыннан карап бетербез, ул датаны игълан итербез. Милли Шура киңәйтелгән утырышта менә шушы халык саны исәбе алу буенча үзенең чираттан тыш ачык утырышын үткәрәчәк. Без менә шушы халык саны алу буенча ныклап утырып, сөйләшеп, аның буенча эш күптән бара инде. Шунда без мөрәҗәгать тә кабул итербез бөтен Россиядә яшәүче халыклар буенча, татарлар буенча, чөнки бу халык саны алу бөтен Россиядә яшәүче һәрбер милләт өчен дә бик мөһим. Без аны 10 ел саен үткәрәбез. Россия өчен экономик яктан, политик яктан, милләтләр арасындагы булган бөтен мөнәсәбәтләрнең монда ачыклыгы, дөреслеге безнең өчен бик файдалы. Шуңа күрә без һәр вакытта да әйтәбез, безгә кешенеке кирәк түгел, ләкин үзебезнекен без алга алып барырга тиеш дип. Шуңа күрә аның турында әгәр дә сораулар, тәкъдимнәр булса, безгә язып җибәрегез, без аны бүген күтәрмибез, ләкин шул ук вакытта әйтәм, 20 январьлар тирәсендә датасын яңа елдан соң сезнең белән киңәшләштен төпләп игълан итербез. Без киңәйтелгән утырышны ныклап шушы сорау буенча алып барачакбыз. Һәм инде без әйтәбез, бу стратегия буенча менә бүгенге көндә күп кенә актив белән милләттәшләр белән очрашабыз. Без инде һәрбер җитәкчедән сорыйбыз, инде шушы кабул иткән үзебезнең стратегиянең тормышка ашыру юлларын эзләргә. Ничек итеп без Сахалинда булабызмы, Комсомольск-на-Амуреда булабызмы, Таллинда булабызмы, Ригада булабызмы, Америкада булабызмы, Чебоксарда булабызмы, ничек итеп һәрбер татар гаиләсенә шәһәрдә яшәгән һәм авылда яшәгән кешеләргә барып җитеп аңлата алабыз. Шуның турында теге сезнең төптә булыш булачак. Шул вакытта, хөрмәтле җәмәгать, мин хәзер нәрсә тәкъдим итер идем? Хактан да 20 ел әкренләп кенә йомгакланып бара. Бүген инде 5 декабрь. Һәм без инде менә бу форумны һәр вакытта да Казанда үткәрә торган идек. Күп җитәкчеләр чакырып монда үзебезнең президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнеханов белән очраша торган идек. Быел андый мөмкинлек юк. Ләкин без әйтәбез инде, 21 елның планнарын без нигезләмәгә әйтеп карар кабул иттек, тәкъдимнәр көтәбез, ләкин 20 елның планын без ничек бу елны эшләдек дип, хәзер инде исполком җитәкчесенә Данис Ваничка мин сүз бирер идем. Ул хәзер доклад ясый. Ансы беренче, икенчедән соң инде безнең ачык микрофон була. Безнең берничә җитәкче монда башта язылды. Шул ук вакытта әйтәсем килә, кемнең чыгыш ясыйсы килә, я кулын күтәреп, я монда безгә үзенең тәкъдимен җибәрергә тиеш. Һәм һәрберебезгә бишәр минутка хәтле сүз бирәчәкбез. Шуңа күрә 5 минут әзерләнеп торыгыз. Әгәр дә инде безнең монда программа шулай язылган, 5 минуттан соң сыя алмыйсыз икән, ул теге тавышны сүндереп куячак. Шуңа күрә теге бер-беребезгә ачулашмыйча шушы чыгышларны 5 минут эчендә ясарга була. Шуңа күрә мин хәзер сүзне Данис Фәнис улына бирәм. Рәхим итегез. Беренчедән, ышанычыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бергә бердәм булып эшләргә язсын. Менә мин хәзер 2020 елга йомгаклау дигән вакытта шуны ассызыклап узам. Әлбәттә, башкарма комитет дигән вакытта ул безнең шулай бергә бердәм булып күмәк эшнең нәтиҗәсе. Менә биредә Zoom аркылы Ренат Зинурович та, менә монда утыручы хезмәткәрләрнең, урынбасарларның, комитет җитәкчеләренең һәм әлбәттә инде министрлык һәм оешмаларның вәкилләре дә биредә. Менә мин монда хисап йомгак ясаган вакытта, әлбәттә, аерым тулы бер хәрәкәткә әверелгән чаралар турында әйтеп узар дидем. Чөнки һәрбер пандемия аркасында һәрбер чараны уздыруның мөмкинчелеге форматы үзгәрде. Шуңа да карамастан, менә мин оешма җитәкчеләргә дә, үзебезнең хезмәткәрләргә дә, менә Василий Гайшев Шәйхразиев җитәкчелегендә үткән менә шушы план нигезендә үтәлешен турында әйткәндә, аерым рәхмәтләрне җиткерәм. Әлбәттә, безнең быелгы ел ул Татарстанның 100 еллыгы кысаларында узды. Бик күп татар оешмалары тарафыннан да чаралар, әгәр дә җанлы рәвештә дә чаралар, җыеннар форматында да һәм онлайн Zoom форматында да уздырылды. Без инде аны үзебезчә менә татарлар без бердәм дип бергә бер фикергә туры китереп, шундый шигарь астында да уздырдык. Һәм быелгы ел вакыйгасы дигән вакытта, ул инде әлбәттә безнең 29 август көнне уздырылган Муса Җәлил исемендәге опера балет театрында милләт җыены. Пандемия булуга карамастан, халкыбызның рухы бик көчле, бик нык һәм бүгенге көндә дә без милләт җыены дигән вакытта безнең 258 кеше Россия Федерациясенең 68 төбәгеннән һәм 249 кеше Татарстан Республикасыннан катнашты. 30 илдән милләттәшләребез, оешма җитәкчеләре, әгъзалары Zoom аркылы катнаштылар. Без менә бу шартларда да нигезле итеп, системалы рәвештә алып барылган эшнең нәтиҗәсе менә милләт җыенын уздырдык һәм инде әлбәттә милләт җыенында төп кабул ителгән документ ул безнең татарлар гамәл стратегиясе. Татарлар гамәл стратегиясендә эш юнәлешләре билгеләнде һәм әлеге эш юнәлешләрен гамәлгә ашыру өчен әлбәттә нигезле системалы эш һәм сезнең менә оешма җитәкчеләре һәрбер лидерның җаваплылыгы һәм инде әлбәттә анда билгеләнгән эшнең тулы бер хәрәкәткә әверелү турында аерым ассызыклар идем. Һәм гамәл стратегиясе белән бер рәттән барыгызга да, сез ул барыбызга да мәгълүм, татар халкының этник милли үзенчәлеген саклау дәүләт программасы кабул ителде. Ул 2022 елга дәвам итә. Һәм менә дәүләт программасына, безнең өч дәүләт программасына мин аерым үзебезнең татар халкының милли үзенчәлеген программасына таянып әйтер идем. 1.8 пунктында менә төп чаралар һәм ярдәм дигән вакытта финанслар каралган. Россия Федерациясе төбәкләре, Татарстан Республикасы һәм чит ил иҗат коллективларының милли костюмнарда һәм музыкаль уен коралларында булган ихтыяҗ теләкләрен тәэмин итү максатыннан гаризалар тупланды. Бүгенге көндә Россия Федерациясенең 36 төбәгеннән 95 гариза кабул ителде. Шактый гаризалар әлбәттә чит илдәге татар оешмалары һәм Татарстан Республикасында эшләп килүче иҗат коллективлары тарафыннан да тәкъдим ителде. Һәм шушы гаризаларны экспертлар төркеме караганнан соң, әлбәттә инде без киләсе елга җан исәп елын истә тотып, Әлеге милли костюмнарны һәм грантларны бүлгән вакытта менә бу мәсьәләгә аерым басым ясадык. Мәртәбәле эксперт комиссиясе әгъзалары тарафыннан барлык гаризалар арасыннан дәүләт программасының индикатив күрсәткечләренә туры китереп 19 гариза сайлап алынды. Шулар арасында Башкортстан, Удмуртия республикалары, ХМАО, Пермь крае, Ульян, Омск, Оренбург, Төмән, Әстерхан һәм Чиләбе өлкәләре сайланды. Чит илләрдән Казахстан һәм Кыргызстан илләреннән дә татар иҗат коллективларына әлеге бүленеп бирелде. Дәүләт программасының әлбәттә мөһим пунктларының берсе Россия Федерациясе төбәкләрендә иҗтимагый оешмаларга грантлар системасы аркылы ярдәм күрсәтү. Беренчедән, Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич тарафыннан, менә Татарстан хөкүмәте тарафыннан әлеге грантлар һәм Бөтендөнья татар конгрессының төп инициативасы белән әлеге грантлар тапшырылды. Бүгенге көндә чаралар төрле форматта уздырыла. Менә биредә катнашкан Милли шура әгъзалары, шушы экспертлар советы әгъзалары булып тора бер өлеше. Һәм 2020 елда этномәдәни проектларны гамәлгә ашыручы Россия Федерациясе регионнардагы иҗтимагый оешмаларга ярдәм итү максатыннан оештырылган Татарстан Республикасы хөкүмәте грантлары конкурсына 47 гариза килде. Барлыгы 35 Россия Федерациясе төбәке конкурста катнашу теләген белдерде. 47 гаризаның 7-се соңга калып тапшырылу сәбәпле конкурста катнашудан азат ителде. Әмма әлеге проектлар эшче төркемнәр экспертлар тарафыннан өйрәнелде һәм шулай ук кертелде. Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан эшче төркем төзелеп, әлеге проектлар өйрәнелде. Эшче төркемгә Мәдәният министрлыгы, Мәгариф һәм фән министрлыгы, Татарстан Республикасының Фәннәр академиясе, Казан федераль университеты галимнәре һәм инде әлбәттә Бөтендөнья татар конгрессының хезмәткәрләре вәкилләре кертелде. Бүгенге көндә экспертлар тарафыннан грантка дәгъва итүчеләр арасыннан җиңүчеләр билгеләнде. Җиңүчеләр исемлеге безнең сайтта да, Мәдәният министрлыгы сайтында да инде күрсәтелгән. Ул ачык, объектив. Өстәмә рәвештә шулай хәбәр итәбез. Киләсе 2001 елда милли костюмнар һәм уен кораллары белән тәэмин итү Россия Федерациясе төбәкләре иҗтимагый оешмаларының этномәдәни проектларын тормышка ашыру буенча эш дәвам итәчәк һәм сез ул турыда инде хәбәрдар, хөрмәтле оешма җитәкчеләре. Әлеге менә бу дәүләт программасындагы төп ике чараны бүгенге көндән үк без инде ул эшне дәвам итәбез һәм әлеге мәсьәләләр буенча да сез үзегездә киңәшмәләрдә инде киләсе елга әлеге менә шушы грантларга, милли костюмнарга гаризаларыгызны тапшыруыгызны сорыйбыз. Менә саннарга килгән вакытта, менә һәм татарның гамәл стратегиясе дигән вакытта да безнең бүгенге көндә тулы бер структура инде төзелгән, еллар дәвамында системалы рәвештә эшленең нәтиҗәсе, чөнки гамәл стратегиясен безгә менә таянып эшләрдәй төбәкләрдәге, чит илләрдәге милли лидерларыбыз формалашкан, оешма әгъзалары да бу мәсьәләдә шактый җитди эш алып барыла. Саннарга килгән вакытта безнең бүгенге көндә 496 оешма Бөтендөнья татар конгрессы составында, 45 чит илдә 175 оешма, Россия Федерациясының 76 төбәгендә 270 оешманы һәм Татарстан Республикасының һәрбер районында җирле оешмалар бар. Әлбәттә, монда без татар яшьләре оешмалары да, Ак калфак татар хатын-кызларының да, татар гаиләсенең дә, татар эшмәкәрләре ассоциациясенең әгъзаларын һәм эш юнәлешләрен һәм оешмаларны да бу шул ук шушы санга ук кертәбез. Әлеге оешмаларның вәкилләре Бөтендөнья татар конгрессы уздырган күп санлы чараларда, утырышларда һәрвакыт чакырыла, сез инде аның турында хәбәрдар. Һәм менә Россиянең һәм дөньяның төрле почмакларыннан Бөтендөнья татар конгрессының татар җәмгыятьләре яңаларын безнең Амур өлкәсендә, Мурманск өлкәсендә, Брянск өлкәләрендә татар оешмалары формалашты һәм чит илләрдә, Испаниядә, Италиядә, Перуда. Шулай ук безнең менә бу әлеге системалы рәвештә эшнең нәтиҗәсе, милли лидерлар тәрбияләнә һәм әлеге яңа оешмалар барлыкка килә. Татарстанда 2000 әлбәттә 20 ел менә ТАССРның 100 еллыгы уңаеннан аерым бер юбилей билгесе астында узды һәм аерым план буенча да эшләнде. Безнең елыбыз менә агымдагы елда төзелүнең ТАССРның 100 еллыгы уңаеннан дигән вакытта багышланган Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары һәм Бөтендөнья татар конгрессының рәисе Васил Шәйхразиев җитәкчелегендә аерым делегацияләрнең Россия Федерация төбәкләренең татар иҗтимагый берләшмәләре җитәкчеләре һәм әгъзаларының менә 18 елдан ул инде эшләп башланды. Традицион күчмә округлар утырышлары оештырылды. Федераль округларда Улан-Удэ, Находка, Нижневартовск, Прокопьевск, Кемерово, Кострома, Калининград, Оренбург, Краснодар, Уфа, әлбәттә, Башкортстан. Аларның тантаналы өлеше Татарстан сәнгать осталары чыгышыннан тыш, әлбәттә, инде ул безнең Татарның гамәл стратегиясе һәм Татарстан Татарстанның төзелүенең 100 еллыгы флагы эстафесы да үз эченә алды һәм шуны да озаклап узар идем. Әлеге очрашуларда безнең оешма теге яисә бу уздырган җирлектәге оешмалар гына түгел, ә җирле оешма җитәкчеләре һәм башка төбәкләрдән дә оешма җитәкчеләренең катнашты һәм әгъзалары. Шунысын да әйтергә кирәк, аерым ассызыклар идем, Уфа шәһәренә эш сәфәре кысаларында Башкортстан Республикасында Бөтендөнья татар конгрессының вәкиллеге тантаналы ачылышы булды. Аның офисы Карл Маркс урамындагы 3нче йортта урнашкан. Альфред Дәүләтшин вәкил итеп билгеләнде. 2020 ел шулай Бөек Ватан сугышының җиңүенең 75 еллыгы белән истәлекле. Март айында без Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты тарафыннан Татарстан Республикасы президенты исеменнән котлаулар шулай ук җибәрелде. Без һәр елны, әлбәттә, пандемия булмаган булса, без инде аларны монда җыеп, бүләкләп, аерым чара, аерым җыеннар уздырып килдек. 1393 ватандаш Бөек Ватан сугышы ветераннары һәм аларга тиңләштергән чит ил һәм Россия төбәкләрендә яшәүче тыл хезмәтчәннәренең исемлекләре төзелде. Бүгенге көндә 1393 әлеге ватандашларга Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов исемле котлау открыткалары җибәрелде исеменнән. Ветераннар тарихи ватан игътибарына рәхмәтле. Безнең, әлбәттә, татар халкының төп чаралары дигән вакытта без менә Сабантуйны быел бу коронавирус аркасында җирлекләрдә оештыра алмасак та, ләкин җирлектә төрле форматларда, онлайн һәм форматларда Сабантуйны уздырдылар. Без Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан виртуаль Сабантуй уздырылды. Әлбәттә, бу бәйрәм инде бергә очрашып, билгеле бер майданнарга күмәкләшеп аралашуга бернинди дә онлайн формат тиң түгел, ләкин шуңа була карамастан без менә үзебезнең виртуаль Сабантуйны да башка яссылыкта уздырдык. Анда безнең менә без методика белән бер рәттән кайсы Сабантуйның кайсы милли бизәкләренә үткәрү тәртибенә аерым басым ясап уздырдык һәм менә уздыруның сыйфатын күтәрү максатында ел саен Россия Федерация төбәкләрендә һәм чит илләрдә яшәүче Сабантуй бәйрәмен оештыручыларның һәм иң мөһиме режиссерларның уку семинар практикумы татар милли бәйрәме Сабантуен оештыру һәм уздыру методикасы һәм технологиясе темасына уздырылды. 2020 елда әлеге семинар 8 июньнән 18 июньгә кадәр Zoom, YouTube һәм Instagram платформалары базасында онлайн форматта узды. Бу инде Василий Гаевичның менә әлеге эшнең тукталып тормавы һәм интернет киңлекләрендә алып бару турының дәлиле. Анда 480 кеше катнашты. Алар арасында чит илләрнең 19 вәкиле, Россия Федерациясының 34 төбәгеннән һәм Татарстан Республикасының 27 муниципаль берәмлегеннән вәкилләр дә бар иде. Әлбәттә, без аерым эш юнәлешләре дигән вакытта һәм татарның гамәл стратегиясының эш юнәлешләре дигән вакытта мин берничә шушы тулы бер хәрәкәткә әверелгән эш юнәлешләрен билгеләп узар идем. Безнең татар хатын-кызлар хәрәкәте һәм Ак калфак татар хатын-кызларының иҗтимагый оешмасы активистлары үткәрә торган һәм оешма тарафыннан да үткәрелә торган төп чараларны менә сез слайдларда инде без узасыз. Коронавирус булуга карамастан без аны башка форматларга да үзгәрттек, ләкин җанлы рәвештә дә ул чаралар уздырылды. Менә татар кышыгы, татар малае конкурслары һәм гомумән без икенче Бөтенроссия Ак калфак, димәк, татар кызлары арасындагы кызлар бәйгесе турында әйткән вакытта аерым шәҗәрә һәм тарихка, яшь буынга рухи мирасыбызны җиткерү мәсьәләсендә дә аерым бәйгеләр уздырылып килде. Менә Василий Гаевичның күрсәтмәсе нигезендә аерым әле сөлгеләр күргәзмәсенә бәйре без аны Бөтенроссия авыл Сабантуе кысаларында аерым презентациясын уздырып планлаштырган идек. Әлбәттә, бу аерым мин әле уздырыла торган чараларга тукталып китмим. Алар барысы да безнең Бөтендөнья татар конгрессының сайтында да чагылыш тапты. Буның белән бер рәттән инде әлбәттә безнең әле менә татар гаиләсе дирекциясе фонды дигән вакытта без менә киләсе елга аерым шулай ук пар канатлардан тыш әле аерым татар гаиләсе бәйгесе уздырырга планлаштырабыз. Аерым дирекция форматында менә әлеге мәсьәлә дә планда бар. Татар халкының төбәк тарихы, менә хәрәкәтләр дигән вакытта, әлбәттә инде ул менә монда Бөтен татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыяте эшчәнлеге, ул Бөтендөнья татар конгрессы каршында эшләп килә. Без, әлбәттә, безнең профессионал дәрәҗәдә шушы өлкәдә эшләүче галимнәребезне һәрвакыт барлый идек, менә Фәннәр академиясе белән бергә дә һәм менә төбәкләрдә һәм җирлекләрдә безнең инде шактый тулы бер хәрәкәткә әверелгән краеведлар, төбәк тарихын өйрәнүчеләр хәрәкәтен булдырдык. Инде ул берничә еллар дәверендә системалы рәвештә эшләп килә. Аның нәтиҗәсе бар. Төрле карашлар бар, ләкин мин сезгә шуны әйтәм, безгә һәр көнне диярлек һәрбер менә Россия Федерациясе төбәкләреннән дә, чит илләрдән дә, Татарстан районнарыннан да йөзләгән меңләгән китаплар, дистәләгән китаплар килә, һәрберсе үзенең төбәге турында, һәрберсе үзенең җирлеге турында, авыл тарихы турында, шәҗәрәсе тарихына аерым басым ясап, китапларның инде безгә бүгенге көндә аерым менә бездә кайберсе аның берешәр генә экземпляр, һәрберсе аерым Бөтендөнья татар конгрессы архивында саклана һәм аның бүгенге көндә электрон базасы да булдырыла. Аерым чаралар дигән вакытта без менә төбәк тарихы һәм мәдәнияте буенча тарихи һәм мәдәни, лингвистик, этнологик, фольклор төр материалларын җыю һәм анализлау максатыннан менә әлеге җәмгыять тарафыннан үз чараларын үткәрде. Алар арасында өлкә һәм республика оештыру җыелышлары һәм туган якта өйрәнүчеләрнең конференцияләре, региональ һәм бөтен Россия фәнни гамәли тарихи төбәк тарихын өйрәнү конференцияләре аеруча зур роль уйный. Татарстан Республикасы торак пунктларын һәм төбәкләрен өйрәнү, Татарстан һәм Идел-Урал төбәге халыклары тарихы һәм мәдәнияте проблемаларына, ТАССРның мөһим вакыйгалары һәм даталары тарихына, шулай ук Татарстан һәм Татарстанның Бөек Ватан сугышында җиңүгә керткән өлешенә багышланган берничә конференция шушы чарага кертелде. Менә без быелгы уздырылган чаралар турында, әлбәттә, инде ул Казандагы, Марий Эл, Ульян өлкәсендә, Киров өлкәсендә, Башкортстан Республикасы Туймазыда, Татарстан районнарында, Азнакай, Мамадыш шәһәрләрендә узган бөтен Россия һәм төбәкара тарихи төбәк тарихын өйрәнү конференцияләрен билгеләп үтергә кирәк. Һәм безнең киләсе елга да сез планда игътибар иткәнсездер, шактый гына чаралар менә бу тулы бер хәрәкәткә юнәлдерелеп эшләде. Бөтен Россия татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр дигән вакытта без инде аерым менә җан исәпне дә истә тотып һәм гомумән менә Башкортстан, Төмән, Омск өлкәләрендә һәм аерым бер безнең зур бер пласт белән бара татар бистәләрен өйрәнү. Менә безнең Томскида узган фәнни гамәли конференциясе, аның бүгенге көндә шаукымы әле һаман да бар, тулы бер хезмәт бастырылды әлеге мәсьәлә буенча. Һәм инде аерым менә әлеге юнәлеш буенча алып барылган Татарстан Республикасында кимәлендә аерым аңарга тукталып тормыйм. Әлбәттә, барлык хезмәтләр безнең Туган җир журналында да, Татарстан Республикасында чыгарылган башка төбәк тарихын өйрәнүчеләргә бәйле төбәк менә журналларда бастырылып килә барлык. Һәм бу юнәлештә дә үзебезнең менә Россия Федерациясендәге татар иҗтимагый оешмаларына зур рәхмәтләремне белдерәм. Әлбәттә, инде ул Бөтендөнья татар конгрессы эшчәнлегенең төп өлеше булып, яшь буын белән максатчан эш алып бару тора. Ул үз эченә өлкән буынның тупланган кыйммәтләрен һәм гореф-гадәтләрен алып бара. Шул рәвешле татар милләтенең дәвамчылыгын тәэмин итә. Безнең Бөтендөнья татар яшьләре форумы тарафыннан да, ул Бөтендөнья татар конгрессы кысаларында, әлбәттә, менә бу барлык аерым чаралар әйткән вакытта мин берничә чарага аерым тукталып узыр идем. Ул безнең менә быел Казанның татар һәм шәһәр җәмәгатьчелегенең иҗтимагый, иҗади һәм интеллектуаль эшчәнлегенә җәлеп итү максатыннан 13 февральдә Уникста без аерым Татарстанның һәм башка Россия Федерациясе төбәкләреннән югары уку йортларына кергән ватандаш студентлар белән аерым татарча митап дигән очрашуны планга керттек һәм ул уздырылды һәм ел дәвамында системалы рәвештә эшләп килә. Аерым безнең бүгенге көндә төбәкләрдән һәм чит илләрдәге татар этномәдәни компонентлы белем бирү йортларының, уку йортларының, мәгариф хезмәткәрләренең ассоциациясе төзелүгә нигезләмә эшләнде. Менә безнең Казан федераль университеты биредә безгә тәү аерым рәхмәт. Без һәр елны сезнең аркылы студентларны укырга кертәбез, ләкин бүгенге көндә дә әлеге мәсьәләгә шулай ук башка яктан карап, безгә методик күрсәтмәләр белән бер рәттән аерым менә без сөйләшкәнчә, безнең бүгенге көндә Халыкара мөнәсәбәтләр институтында ике белгечлеккә аерым урыннар билгеләнгән, башка безнең институтларга һәм башка белгечлекләргә дә аерым квоталар бирү мәсьәләсен күтәрдек, чөнки безнең саннар, кызганычка каршы, менә шушы методик күрсәтмәләр аркасында гына елдан-ел кими. Менә безгә аерым бер бүгенге көндә аерым бер программа эшләү буенча аерым эш алып барыла. Яшь татар, мин татарча сөйләшәм, әлбәттә, инде сез ул проектны барыгыз да беләсез, мин аның аерым бу чарага тукталып узмыйм. Ул безнең Татар Дозор квест уеннары белән бер рәттән оештырыла. Һәм инде әлбәттә безнең Ачык университет аерым проекты бар. Менә ул университет белән бер рәттән безнең Фәннәр академиясе белән бергә алар сөйләм скилл курслары, ораторлык осталыгы курслары һәм безнең Милли шура әгъзалары тарафын әгъзалары белән бергә гаиләдә балаларны тәрбияләү, милли дизайн, илһам нигезләре һәм чыганаклары курслары да төшерелде. Хәзерге вакытта ул Бөтендөнья татар конгрессында һәм Универ татар сайтында 1000-нән артык кеше теркәлгән. Без 29-30 август көннәрендә Кабан күле яр буенда татар дизайны һәм шәһәр мәдәнияте дөньясында төп вакыйга ул Печән базары заманча татар мәдәнияте фестивале узды. 5 сентябрьдә безнең Печән базары инде ул хәзер киңәя. Казаннан кала әле ул без Әлмәттә дә шулай ук уздырылды. Шулай ук аерым менә яшьләр юнәлеше дигән вакытта һәм әлбәттә ул барысы да менә Бөтендөнья татар конгрессының эшчәнлеге һәм төбәкләрдәге менә бу юнәлешләрне әйткән вакытта да мин аерым оешмаларга түгел, ә бу тулы бер хәрәкәтне без бердәм милләт барлыкка китерә һәм төбәкләрдәге татар иҗтимагый оешмалары һәм чит илдәге безнең татар берләшмәләре. Татар кызы проекты бүгенге көндә менә әлбәттә пандемия аркасында ул тулы бер форматта уздырылмады, ләкин без аны кайбер төбәкләрдә онлайн форматка калдырдык һәм киләсе елга инде әлбәттә без планга керттек. Ул бүгенге көндә матурлык һәм талант бәйгесе генә түгел, ул гомумән милли традицияләр бәйрәме, ул тулы бер хәрәкәт бүгенге көндә. Халыкара конкурсын без төбәк этапларын Пенза, Чиләбедә, Мәскәүдә һәм Татарстан Республикасында инде аны уздырдык. Татарстан Республикасы дигән вакытта Чирмешән районы, Арча шәһәре, Чаллыда, Тәтештә, Азнакайда һәм Казан шәһәрендә ярымфинал ярышлары узды. Һәм киләсе елга инде безнең бүгенге көндә катнашучылар исемлеге әзер. Без халыкарада һәм бөтен Россия күләмендәге булган чарада да шушы исемлек нигезендә аларны катнаштырабыз. Әлбәттә, аерым игътибарга лаек, менә бөтен татар дөньясы бу эш белән бергә бердәм булып эшләде. Ул безнең 26 сентябрьдә татарча бөтен дөнья, татарча диктант бөтен дөнья белем бирү акциясе узды. Аның саннарын сез менә безнең экраннарда, слайдларда күрәсез. 383 мең кеше, ул безнең 2300-гә якын майданчык, 32 чит ил, 47 Россия Федерациясе төбәкләреннән һәм инде быел дөньядагы санитар эпидемиология вазгыять уңаеннан диктант онлайн режимда ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета телеканалларында үткәрелде. Шулай ук Россия Федерациясе субъектларында, чит илләрдә һәм Татарстан Республикасының барлык районнарында майданчыклар оештырылды. Сайтта барлыгы әлбәттә 2323 бу оештыручылар дигән вакытта, төгәл сан инде ул безнең менә катнашучылар саны дигән вакытта 380 меңгә якын безнең әлеге акциядә катнашты. Ул шулай ук зур бердәм халыкның битараф булмавының нәтиҗәсе һәм әлеге эштә дә мин аерым менә татар оешмаларын га аерым рәхмәтләрне җиткерәм, чөнки алар тарафыннан оештырылды бу. Шулай ук безнең 2004 елдан башлап Татарстан Республикасының югары уку йортлары чит илләрдән ватандашларны укырга максатчан кабул итә. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов йөкләмәсе буенча Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты, Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы, Татарстан югары уку йортлары һәм татар иҗтимагый оешмалары белән берлектә ел саен Россия Федерациясе төбәкләреннән һәм чит илләрдән килгән ватандашларны Татарстан Республикасы югары уку йортларына кабул итү һәм сайлап алу эше алып барыла. Чит илләрдән әлбәттә бюджет урыннарына абитуриентлар Россия илчелекләре һәм Россотрудничество федераль агентлыгы линиясе буенча, шулай ук чит илләргә баручы республика вузларының кабул итү комиссияләре тарафыннан кабул ителә. 2004 елдан 2020 елга кадәр Татарстан югары уку йортларына Үзбәкстан, Кыргызстан, Азербайҗан, Таҗикстан, Беларусь, Латвия, Украина, Кытайдан 3500 ләп чит ил ватандашы керде. Агымдагы елда Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты структурасында ватандаш студентларны эш белән тәэмин итү һәм эшкә урнаштыру үзәге булдырылды. Әлеге бакалавриатның 1-3 курс студентларын сезонлы эш белән тәэмин итү, шулай ук бакалавриатның 4 курс студентлары, магистратураның 2 курс студентлары һәм аспирантлары арасыннан яшь белгечләр белән бердәм вакансияләр базасын булдыру буенча үзәкнең төп юнәлешләре билгеләнде. Казан Идел буе федераль университетының мәгариф департаменты укучыларын вакытлыча эш белән тәэмин итүне оештыру, социаль мәсьәләләр һәм физкультура спорт тәрбиясе системасын үстерү департаменты һәм практикалар һәм укучыларны эшкә урнаштыру бүлеге белән хезмәттәшлек турында килешүләр төзелде. Милләттәшләребезнең яшәү шартларын өйрәнү һәм эчке тәртип кагыйдәләрен үтәү максатыннан вузларның тулай торакларына комиссия белән чыгышлар үткәрелде. Өлгереш мониторингына аерым игътибар бирелә. Студентлар белән эшне системалы оештыру өчен һәм аларны мотивацияләү максатларында актив студент ватандашларны рейтинглау моделе булдырылды. Ул әлбәттә академик өлгереш, тәртип һәм дисциплина, без уздырган чараларда катнашу, фәнни гамәли эзләнүләр һәм иҗади эшчәнлек, хәйрия эшчәнлеге, волонтерлык хәрәкәтендә катнашу. Уку елы ахырында актив студентлар Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының исемле стипендияләре тапшырылачак һәм инде әлбәттә безнең һәр елны без аерым менә Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнехановка рәхмәтле, безнең Бөтендөнья татар конгрессының мөрәҗәгате белән Россия Ислам институтында аерым татар теле һәм мәдәнияте кафедрасы булдырылды. Чөнки менә татарның гамәл стратегиясе дигән вакытта да милли тормыш һәм дин мәсьәләсен аерым ассызыклап уздык. Безнең шулай ук Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты якын һәм ерак чит илләр һәм Россия Федерациясе субъектлары вәкилләрен татар моңы, телевизион яшь башкаручылар бәйгесе, татар кызы, түгәрәк уен, Бөтен Россия татар фольклоры фестивале, Идел йорт театраль коллективларының төбәкара фестивале һәм башка Илһам Шакиров исемендәге республика премиясе менә булдырылды. Аерым аның бу эш буенча да аерым эшчәнлек алып барыла. Күрсәтелгән чараларда татар иҗтимагый берләшмәләренә һәм чит илләр һәм Россия төбәкләренең милли мәдәни үзәкләренә мәгълүмати материаллар, нигезләмәләр, катнашу шартлары җибәрелә, татар җәмгыятьләре вәкилләре аларда актив катнаша. 2020 елның 18 февралендә Казан шәһәренең Сәйдәш мәдәният үзәгендә Җәлил укулары икенче халыкара әдәби конкурсының гала-концерты узды. Конкурста 7000гә якын катнашучы, шул исәптән Россия Федерациясе төбәкләре, шулай ук ерак һәм якын чит илләр вәкилләре катнашты. 2001 елда Җәлил укулары 3нче халыкара әдәби конкурсына йомгак ясау, әлбәттә, ул 15 февральдә без шулай планлаштырабыз. Казан шәһәрендә узачак һәм фронтовик шагыйрь, Советлар Союзы герое Муса Җәлилнең тууына 115 ел тулуга багышланачак. Милләт җыены кысаларында 30 август көнне без Уйнагыз гармуннар төбәкара фестивале булды. Анда Россия Федерациясенең 7 төбәгеннән иҗат коллективлары катнашты. Без гомумән бу юнәлешкә аерым игътибар итәбез, чөнки фольклор дигән вакытта ул тел, әдәбият, мәдәният, тарих бергә бер тулы бер хәрәкәт һәм безнең бүгенге көндә төбәкләрдәге менә әлеге иҗат коллективларын барлап, аларны һәрвакыт Казанга тарту эше нә аерым басым ясала. Алар арасында Башкортстан Республикасы коллективларын, аерым менә Хәзинә, Милли аваз, Рухия, Чуваш Республикасының Мишәр ансамблен инде әлбәттә, Чиләбе өлкәсенең Ләйсән ансамбле, Самар өлкәсенең Аккаен, Төмән өлкәсенең Тамаша фольклоры коллективы, Марий Элның Хәзинә гөсләчеләре ансамбле, Киров өлкәсенең Кояш халык ансамбле һәм алар бихисап бүген күп, без аның бүгенге көндә базасын булдырдык. Менә әлеге ансамбльләр катнаша алды, без киләсе елга да бу эшне дәвам итәчәкбез, аерым басым ясаячакбыз. Бөтендөнья татар конгрессының мөһим проектларының берсе, әлбәттә, ул Казанда татар мөхаҗирлеге музее. Ул гадәти генә музей түгел, бүгенге көндә ул аерым экспозицион һәм фәнни тикшеренү үзәген ачу. Бу проектны инде без берничә ел рәттән үзебезнең Бөтендөнья татар конгрессының менә 6нчы корылтаенда да, 17нче елда һәрвак аерым бер татар миграциясе музеен төзү буенча проектын съезд тарафыннан ул хупланды һәм аерым безнең бүгенге көндә дә шактый гына экспонатларыбыз да бар. Бүгенге көндә әлеге мәсьәлә Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан шулай ук президентка җиткерелде. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов әлеге мәсьәләне хуплап, Казан кирмәнендә аерым бер бинада менә бу музейны булдырдык. Бүгенге көндә, әлбәттә, аның концепциясе эшләнелә. Һәм без, минемчә, бу мәсьәләгә аерым бер басым ясап, ахырына кадәр җиткерербез дип планлаштырабыз. Әлбәттә, Бөтендөнья татар конгрессының концепциясе белән. Шулай ук безнең менә эшлекле сәфәрләр дигән вакытта кыскача гына саннарга узып китәм. 69% эшлекле сәфәр. Менә без пандемия дибез. Ә чынлыкта безнең менә яртысынан күбрәк барыбер эшлекле сәфәрләр, ул берничә көнлек, әлбәттә. Аерым мин барыбер вакыт кысан булу сәбәпле дә 1 октябрьдә президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов тарафыннан катнашында Чиләбедә бөек татар шагыйре Габдулла Тукайга һәйкәл ачуны аерым ассызыклар идем. Шулай ук безнең 14 октябрь көнне Курган шәһәрендә тантаналы рәвештә Курган өлкәсенең татар мәдәният үзәге ачылды. Чара Курган өлкәсендә татар мәдәнияте көннәре программасының бер өлеше булды. Менә һәйкәлләр һәм бу үзәкләрнең ачылуы да ул бит, беләсезме, менә системалы рәвеш, системалы эшнең нәтиҗәсе һәм андагы безнең милли лидерларның да ның эшләүнең дәрәҗәсе, аларның милли һәм татар җанлы булуы. Агымдагы елның шулай ук 15 октябрьдә без Бөтендөнья татар конгрессының делегациясе Василь Гаич җитәкчелегендә Башкортстан Республикасының Мишкә районының Янагуш авылында шулай ук булды, шулай ук Бурятия Республикасында да визит барышында һәрберсендә дә өлкә губернаторлары һәм җитәкчеләре белән аерым очрашулар булды, туган тел кабинетлары ачылды, Алмагачта татар мәдәният үзәге белән аерым танышты. Әле менә безнең Рәмис Фаруховичның аерым чыгышы бар. Ульян өлкәсе Николаевка районы Зур Чирекле авылында 120 балага каралган татар балалар бакчасы ачылды. Анда Сергей Иванович Морозов катнашында зур чара узды. Бездә мәгариф һәм фән министры Илсур Гәрәевич Хадиуллин, мәгариф һәм фән мәдәният буенча аерым безнең башкарма комитет җитәкчесенең урынбасары безнең Илгиз Илдарович катнашты. Һәм гомумән без менә аерым тагын бер санны узасым килә. Без башкарма комитет тарафыннан бүгенге көндә 17 меңнән артык татар мәдәният тапшырылды. Бу әле билгеле бер монда төбәкләр генә күрсәтелгән, аның исемлеген дәвам итеп була. Без халыкны укымый дибез. Ләкин беләсезме, ике көннең берендә хатлар килә, матур әдәбиятны бүгенге көндә халык укый, китапханәләргә генә түгел, без бит татар оешмаларына менә әлеге матур әдәбиятны биреп, алар гап-гади халыкка аны тарата. Бәйгеләрдә дә һәм гомумән менә гади халык арасында да бу эш алып барыла. Мин аерым, әлбәттә, менә безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның сүзләренә аерым игътибар итәр идем. Менә безнең чит илләр безнең менә 2020 елдагы аерым чаралар күрсәтелгән, алар шактый күп, һәрберсе Бөтендөнья татар конгрессы сайтында да күрсәтелде. Мин сезгә бик зур рәхмәт, аерым рәхмәтләремне җиткерәм. Һәм инде әлбәттә безнең менә быел һәм киләсе узган елларда ул инде башланып киткән иде, җанисәпкә бәйле безнең төрле медиа ресурслары аркылы Бөтендөнья татар конгрессы, Татарлар газетасы, ТНВ Планета, ТНВ Татарстанда, Татар-информ һәм башка җанисәпкә бәйле булган татар галимнәре катнашында тапшырулар һәм инде әлбәттә аерым менә 2001 елгы план турында әйткән вакытта мин Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов сүзләрен әйтер идем. Бөтендөнья татар конгрессының бурычы милләт җыенында кабул ителгән гамәл стратегиясен тормышка ашыру. Ә гамәл стратегиясен тормышка ашыру өчен безнең системалы рәвештә эшләп килә торган еллар дәвамында милли җанлы, татар җанлы җитәкчеләребез, лидерларыбыз формалашкан. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, Данис Иванович. Шуңа күрә менә без бу 20 елның үзебезнең Милли Шура утырышында кабул иткән планнарының тормышка ашыру турында докладны тыңладык. Шуңа күрә әле аның буенча хәзер сөйләшүләрне ачырбыз. Ләкин мин сүзне 21 ел булса да Мансур Рифкатовичка бирдем. Кыска гына әйтеп, 3-5 минут эчендә генә безнең январь-февральдә өлкәләргә чыгып очрашуларның графикын һәм кайда кемнең җыеласын күрсәтүегезне сорайдым. Рәхим итегез. Аннары инде микрофонны бирәбез җитәкчеләргә. Хәерле көн, хөрмәтле җитәкчеләр, Милли Шура әгъзалары. Белүегезчә, Бөтендөнья татар конгрессының 2017 елда узган 6 съездыннан соң 2018 елдан башлап Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисе округларда татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре һәм активы белән очрашулар үткәрә башлады. Очрашуларның төп максаты, әлбәттә, Татарстан Республикасы һәм Татарстан Республикасы хөкүмәте һәм Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты милли мәнфәгатьләребезне яклап алып барган эшчәнлекне аңлату һәм уртак максатлар билгеләү, уртак планнар билгеләү, төбәкләрдә, округларда булган мәсьәләләрне, проблемаларны өйрәнү һәм аларны бергәләп хәл итү итеп куелды. Әлбәттә, башлап җибәргәндә беренче елны кайбер җитәкчеләребез бу җыелуларга бераз икеләнебрәк тә караганнар иде, ләкин вакыт узу белән аның кирәклеген аңладылар. Чөнки һәрдаим Казанда гына җыелу мөмкин түгел. Кайбер төбәкләргә Казан бик ерак һәм монда килү бик чыгымлы да. Һәм һәр округ өчен үзләренә генә хас проблемалар, үзләренә генә үз хас мәсьәләләр бар. Аларны да төбәктә, шул төбәктә җыелып, үзара күршеләр буларак инде ул төбәкләр хәл итү мәсьәләләрен карау бик урынлы дип алар үзләре дә бәяләделәр моны. Әлбәттә, аннан соң инде бу төбәкләргә бару, округларга бару үзара тәҗрибә уртаклашу ягыннан да бик файдалы, чөнки округлардагы очрашулар бер төбәктән, бер субъекттан икенчесе субъектка күчеп йөри һәр елны, һәм монда җыелган безнең оешма җитәкчеләребез аерым бер төбәктәге безнең милли оешмаларыбыз башкарган эшчәнлек белән, милли өлкәдә ирешелгән уңышлар белән таныша алалар. Әйтергә кирәк, мәсәлән, татар теле укытылган мәктәпләр, тәрбия бирелгән, татарча тәрбия бирелгән мәктәп, балалар бакчалары, аннан соң мәчетләр, мәдрәсәләр белән, шул ук вакытта татар басмалары белән танышу, татар иҗат коллективлары белән танышу мөмкинлегенә ия булалар һәм үзләренә тәҗрибә туплыйлар, үрнәк алалар. Аннан соң инде бу төбәкләрдә шул округ очрашулары узган төбәкләрдә ул төбәктәге милләттәшләребезне борчыган, безнең оешмаларыбызны борчыган мәсьәләләрне өлкә җитәкчеләренә җиткерү өчен дә бер мөмкинлек тудыра. Чөнки Милли шура рәисе кайсы гына төбәккә барса да, андагы җирле җитәкчеләр белән, субъект җитәкчеләре белән аерым очрашулар үткәрә. Һәм әйтергә кирәк, бу очрашулар күп вакытта зур залларда, йөзәр кешелек, хәтта меңәр кешелек залларда узды безнең чараларыбыз, аерым оешма җитәкчеләренең очрашуларыннан тыш әле. Анда да оешма җитәкчеләре белән һәм актив белән очрашу өчен төбәк җитәкчеләре бик теләп киләләр. Һәм халык халыкны графикка күчәбез. Бу видны алып куябыз. Яхшы. Мин инде әйтеп үтәсем килә, Данис Аниста бераз тукталды. Безнең бу беренче очрашуларыбыз күбрәк танышу форматында узса, икенче елны инде без милли стратегиябезне, татар халкының үсеш стратегиясе буенча фикер алышулар иде. Һәм быел узган безнең очрашуларыбыз, ул да булса октябрь айында узарга тиешле булган халык санын алуга бәйле булды. Һәм бер үк вакытта Татарстанның 100 еллыгы кысаларында ТАССРның 100 еллыгы байрагын без округларда йөрттек һәм безнең оешма җитәкчеләребез үз субъектларының тамгаларын әлеге байракка беркеттеләр һәм аны бик тулкынланып көтеп алдылар инде. Бик зур чара булды бу 100 еллык кысаларында узган. Шушы соңгы 3 ел эчендә генә дә без округлардагы җыеннар Ерак Көнчыгыш федераль округының Владивосток, Хабаровск, Южно-Сахалинск, Улан-Удэ һәм Находка шәһәрләрендә, Себер федераль округының Новосибирск, Томск һәм Прокопьевск шәһәрләрендә, Урал федераль округының Чиләбе, Екатеринбург һәм Нижневартовск шәһәрләрендә, Идел буе федераль округының Ульяновск, Уфа, Йошкар-Ола, Самара, Пермь һәм Ырынбур шәһәрләрендә, Төньяк Кавказ һәм Көньяк федераль округларының Әстерхан, Дондагы Ростов һәм Краснодар шәһәрләрендә, Үзәк федераль округның Мәскәү, Иваново һәм Кострома шәһәрләрендә, Төньяк-Көнбатыш федераль округның Санкт-Петербург, Тосно һәм Калининград шәһәрләрендә үтте. Әйтергә кирәк, әлеге төбәкләрнең һәрберсендә оешма җитәкчеләренең аерым очрашуларыннан тыш, инде әйттем, зур залларга җыеп, халыкны җыеп очрашулар узды. Һәм боларны оештыруда безнең милли оешмаларыбыз зур өлеш керттеләр үзләреннән, аларга бик зур рәхмәт. Бүгенге көндә Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты 2021 елга федераль округларның графигын төзеде. Без оешма җитәкчеләре белән киңәшләшеп чыктык. Ул түбәндәгеләрдән гыйбарәт. Ерак Көнчыгыш федераль округы өчен Саха-Якутия Республикасы башкаласы Якутск шәһәре, Себер федераль округы өчен Красноярск һәм Омск шәһәрләре, Урал федераль округы өчен Төмән һәм Чиләбе шәһәрләре, Идел буе федераль округы өчен Уфа, Ырынбур шәһәрләре һәм Пермь краеның Барда районы. Төньяк Кавказ һәм Көньяк федераль округлары өчен Әстерхан шәһәре, Үзәк федераль округ өчен Ярославль шәһәре һәм Төньяк-Көнбатыш федераль округы өчен Карелия Республикасы башкаласы Петрозаводск шәһәре. Без инде җыеннарның төгәл вакытларын һәм программаларын төбәкләрдәге оешма җитәкчеләренә алдан хәбәр итәчәкбез. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Хәзер үзебезнең теге ачык микрофон дигәндә безнең язылган җитәкчеләргә бирәбез. Шуңа күрә әгәр дә инде мөмкинлек калса, бүтәннәр дә кушыладыр. Иң беренче мин инде Башкортстанга, Альфред әфәндегә сүз бирим, чөнки хактан да быел без анда бик нык актив эшләдек. Регламент 5 минутка хәтле, 5 минуттан соң безнең инде микрофон туктап кала. Һәм әйтер идем, менә Рәмис әфәндене күрсәтеп торалар, ул да әзер. Анда бик матур балалар бакчасы ачтык, шуңа күрә икенче итеп сезне сүзгә бирәбез. Шуңа күрә Альфред әфәнде, рәхим итегез. 5 минут. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хөрмәтле Васил Абдулгаяз улы, хөрмәтле Данис Фәнис улы, газиз милләт, туган җиребез Ак Идел йортыбызда урнашкан барча милли иҗтимагый оешмалар исеменнән сезләрне сәламлибез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Әлбәттә, 20 ел Бөек Җиңүнең 75 еллыгының кыйссаларында үтте. Һәм инде менә бүген генә безнең аксакалыбыз Әсхәт улы Мингаҗетдинов үзенең 96 яшен тудырды. Тул һәм инде аңа Мөфтиләр шурасы рәисе Равил хәзрәт Гайдундин исеменнән казанышлар өчен медале тапшырылды. Һәм ул барчагызга да үзенең сәламнәрен һәм рәхмәтләрен җиткерде. Һәм инде быел, әлбәттә, ел җиңел булмады бөтен дөнья өчен, ләкин менә безнең Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге январь аеннан хезмәт итә башлады. Инде бу изоляция вакытында да гамәлебез, эшләребез бер көнгә дә туктамады. Без инде үзебезнең максатыбыз итеп барча Башкортстанда урнашкан милли иҗтимагый оешмалар белән берлектә төбәкләр буенча, Башкортстанның районнары буенча сәфәрләр кылдык. Әлбәттә, бик күп районнар, шәһәрләр, милләттәшләребез белән очрашып, алар турында, аларның тормышы, төрле фермерларыбыз, ансамбльләребез, укытучыларыбыз турында бүгенге татар халкы Башкортстанда ничек яши, ничек көн күрәләр, һәм инде алар турында программабызда тапшырулар әзерләп, аларны бөтен дөньяга күрсәттек. Һәм рәхмәтебезне әлбәттә җиткерәбез Бөтен дөнья татар конгрессына һәм Василий Габдуллаевич сезгә шәхсән, чөнки быел шулай бу изоляциягә карамастан сез Башкортстанга үзегез 4 тапкыр килдегез. Аның өчесе Уфага һәм инде берсе Сибай, Баймак якларына. Әлбәттә, Башкортстанда милләттәшләребез туып үскән милләттәшләребез бик күп. Быел Баймак шәһәрендә Мирхәйдәр Фәйзи һәйкәленә һәм каберенә сәфәр булды. Һәм инде менә Данис Фәнис әйтеп китте, әлбәттә, Мишкә районында, Яңагош авылында милләттәшебез, Бөек Ватан җиңүебезнең каһарманы Газиз Загит улының Загитовның авылында агачлар утыртылды. Һәм инде 2021 елда ул әлбәттә Бөек Ватан сугышы белән бәйле үтәчәк бездән дә. Чөнки 21 ел ул Муса Җәлилнең юбилей елы. Шулай ук Газиз Загитовның юбилей елы. Даян Мурзинның юбилей елы һәм бик күп шәхесләребезнең юбилей еллары. Безнең инде Башкортстан буенча 50-дән артык чаралар планга кертелгән, ләкин аның белән генә без әлбәттә чикләнмәбез, чөнки менә ул чаралар арасында Даян Баяныч Мурзинның туган төбәге Бакалыда, Хәйретдин Мөҗәйнең туган төбәге Туймазы төбәгендә һәм инде җәлилчеләрнең туган төбәкләрендә Миякәдә, Ярмәкәйдә һәм башка-башка төбәкләрдә конгресс исеменнән агачлар утыруы, утыртуы программабызга, планыбызга кертелгән. Һәм инде әлбәттә быелгы чаралар турында әйтсәк, әлбәттә татарча диктант һәм җәй укулары турында да әйтеп китәсем килә. Беренчедән, Башкортстан хөкүмәте һәм җитәкчелегенә зур рәхмәтебезне җиткерәбез, чөнки быел татарча диктант шулай ук изоляциягә карамастан бик матур узды, чөнки хөкүмәтебез безгә шул хәтле мөмкинчелекләр бирде, хәтта татар гимназияләрендә, мәктәпләрендә үткәрергә. Һәм инде менә Җәлил укулары буенча да әйтәсем килә. Быел инде 500-гә бераз җитмидер инде заявкалар, гаризалар килде. Ул да, әлбәттә, ул иҗтимагый оешмаларыбыз гына ул эшне эшләп бетерми. Инде менә Мәдәни Башкортстанның Мәдәният министрлыгы, Мәгариф министрлыгының ярдәмендә ул Җәлил укулары турында мәгълүмат бөтен мәктәпләргә, район, районнардагы клубларга җиткерелде. Һәм рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Хәзер сүзне Мисс Маркушка бирәсем килә. Безнең регламент 5 минут, 5 минут. Шуңа күрә тавыш безне туплап карагыз. Мисс Маркуш, рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле Милли шура әгъзалары, төбәкләрдә, чит илләрдә эшләүче милли оешма җитәкчеләре. Менә чынлап та бүген менә конгрессның хисабында әйтеп киттеләр, күп эшләнгән, онлайн форматта булса да безне дә сөендерә, безне дә катнаштыралар һәрбер чарага да. Шуңа күрә чын күңелдән рәхмәт бөтен конгресс хезмәткәрләренә шушындый чараларны уздырганнар өчен. Хәл авыр дип, онлайн гына дип тормадылар. Бик кызыклы булды. Менә мин бүген әйтеп китәсем килә, без инде мәктәпләр турында күп сөйлибез. Үзебезнең Ульяновск өлкәсендәге татар мәктәпләрен, татар дәресләре, татар теле, әдәбият дәресләре укытуны мин бүген әйтеп китәсем килә, менә балалар бакчаларында. Без соңгы 3 ел эчендә балалар бакчаларында этномәдәни төркемнәр ачу. Гомумән анда милли төркемнәр булдырып, балаларны кечкенә чактан ук татар теленә өйрәтү буенча эш башлап җибәргән идек. Безнең бу теләгебезне беренчедән губернатор, икенчедән шәһәр башлыгы да бик теләп кабул иттеләр һәм бу көннәрдә бик зур эш бара. Менә шушы көннәрдә генә Ульян шәһәренең татарлар күпләп яши торган Ленин районында 160 балага исәпләнгән бакча ачылды. Анда татар, чуваш һәм мордва группалар, төркемнәре булачак. Балаларга менә шушы милләтләрнең үзара дус яшәвен күрсәтеп, һәр милләт баласы кечкенәдән танышып үссен өчен менә шушы бакчаны ачтылар. Әлбәттә, монда безнең автономия дә зур ярдәм итәчәк. Бу бүлмәләрне җиһазландыруда һәм анда методик кулланмалар, әсбаплар булдыруда. Һәм инде иң зурсы менә бүген әйтеп киттегез сез, чынлап та 2 декабрь көне зур вакыйга булды. Һәрбер төбәкнең үз зур авылы булган кебек, безнең Ульяновск өлкәсенең дә Зур Чирек дигән татар авылы бар, 3 меңнән артык кеше яши анда. Менә шушы авылда менә бер генә вакытта да әле совет хакимияте елларында да балалар бакчасы бер дә булмаган. Халык күп сан күп яшәсә дә татарлар булмаган балалар бакчасы. Моннан 7 ел элек шушы авылда 360 урынлык балага исәпләнгән мәктәп ачылган иде. Бүгенге көндә анда 400 якын бала укый. Ә менә 2 декабрьдә инде балалар бакчасы ачылды. Васил Гайс, сезгә бик зур рәхмәт. Министр килде, Илсур Гәрәевич. Килешүгә кул куелды. Губернатор катнашында ике министрлык һәм Татарстан мәгариф министрлыгына бик зур рәхмәт әйтәсе килә. 7 маддәне керттеләр алар безгә. Безнең Ульян өлкәсенең мәгариф министрлыгы бик үк теләмәсә дә, чөнки анда мондый сүзләр язылган: Ульяновская область обязуется создать условия для изучения татарского языка. Менә шартлар тудыруны алар шушы маддәне керттеләр. Безгә шул кирәк иде. Мәктәпләргә директорлар белән сөйләшкәндә без менә шушы килешүне алып барабыз һәм күрсәтеп әйтәчәкбез, менә шундый кул куелган иде дип. Әлбәттә, бу беренчесе. Аннан соң икенче әйтер идем, мин бу балалар бакчасы саф татар авылында 120 урынга исәпләнгән, үзенең бассейны белән бик заманча итеп җиһазландырган. Менә бәлкем оештыручылар анда фотоларын да куялар, фотолар җибәргән, фотолар да бар аның. Методик кулланмалар, әсбаплар алып килде. 60 мең сумлык укыту, уку әсбаплары, җиһазлар алып килде Татарстан мәгариф министрлыгы шушы мәктәпкә һәм балалар бакчасына да. Аннан соң мин нәрсәгә игътибар иттем һәм менә безнең Илсур Гәрәевич Хадиуллин да игътибар итте. Балалар бакчасы кайбер төбәкләрдә кебек урыс ниләре белән түгел, исемнәре Звездочка, Солнышко түгел, ә Бәхет бакчасы дип зур итеп язып куйганнар. Бәхет бакчасы дип, менә шушы балалар бакчасының исеме дә инде үзенә үк тартып тора монда татар нигә мохит икәнлеген. Чынлап та әйтеп киттем бит, менә бу безнең Николаевка районы иң зур татар авылларының берсе, ул Пенза белән өлкәсе белән янәшәдә. Моңа кадәр кемнең машинасы булган, балаларын Пенза өлкәсе Кузнецк шәһәренә йөрткәннәр. Һәм инде менә губернатор анда баргач, мөдиргә сорау бирде, монда сез бит тәрбияне инде нинди телдә алып барачаксыз, ничек булачаксың дип. Һәм тәрбияче әйтеп бирде, без инде моны татар авылы, монда безнең башка милләт балалары, шуңа күрә саф татарча гына барылачак безнең тәрбия, диде. Шуңа күрә мин әйтер идем, беренчедән, губернаторыбызга бик зур рәхмәт, менә шушы аның инициативасы белән ачылган балалар бакчасы бу. Һәм чыгышымның азагында тагын бер нәрсә әйтеп китәсем килә, Васил Газизович. Сез белүегезчә, 22 елда бездә федераль Сабантуй, аның оргкомитет составы төзелде инде бүгенге көндә, губернатор раслады. Һәм менә шунда чирекмә чыгыш ясаганда әйтте, 22 декабрь көнне, 23 декабрь көнне быел беренче оештыру комитеты утырышы узачак безнең Татар мәдәният үзәгендә, шушы үзәкнең 25 еллыгына багышлап. Һәм мин сорар идем сездән, мәдәният министрлыгыннан министр үзе килсә дә ярар иде, губернатор катнашындагы менә шушы беренче утырышта катнашырга сорар идем. Бу Татар мәдәният үзәгенең 25 еллыгына багышланачак. Менә миндә шундый хәлләр, озакка сузмый, вакытыма сыйып бетәргә тырыштым. Рәхмәт, якынлашып килүче яңа еллар белән. Рәхмәт, Казан, сезгә бик зур рәхмәт. Уңышлар. Рәмис Фараҗевич, сезгә бик зур рәхмәт. Хактан да без зур горурланабыз. Ульян өлкәсе Сергей Иванович ул губернатор арасында иң актив татарларга нык ярдәм итә торган җитәкчеләрнең берсе. Шуңа күрә без аны аның юбилеенда хөкүмәт исеменнән, президент исеменнән шундый зур кире кайтарабыз әле. Бүләкләнүләр булды. Шуңа күрә 22 елда федераль шәһәр Сабантуе Дмитровград шәһәрендә булачак. Менә сезнең баш артыгызда карточкалар тора, карыйк әле аларны, бәлки генә читкә китеп кара әле. Менә карагыз әле, җитәкчеләр, ана бер-беребезнең теге офис дигәндә, бүтән нәрсәләр дигәндә, ана ике җитәкчебез тора бер-берсе белән. Шуңа күрә теге бик матур, менә субханалла, менә ул бердәмлек тә, хактан да бергә эшләү һәм монда безнең президентыбыз Сергей Ивановичка дуслык ордены бирә. Менә ул бик мөһим. Бу хактан да менә Минтимер Шәрипович та бар. Менә шулай булырга тиеш безнең. Сезгә рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Хәзер мин Ринат Хәмзиевичка бирер идем Төмән. Бисмиллаһир рахманир рахим. Хөрмәтле милләттәшләребез. Ишетелә. Менә чынлап та дөресен әйткәндә 2020 ел бик тирән эз калдырды татар милләтендә. Менә без хәзер кыенсынмыйча тикрәк үзебезнең күкрәгебез белән киң сулыш алып, милләт дип тә, стратегия дип тә, бердәмлек дип әйтә башладык. Чынлап та бу бик көчле сүзләр. Юл безгә шундый бик зур ответственность бирә. Инде менә хәзер безнең бөтен уйларыбыз ничек аны эчтәлеге белән тутырырга. Чынлап та менә бүгенге көнгә үзебезнең Милләт шурабыз да, и конгресс та структурасы төзелде. Янда бүген компетентлы кешеләр җыелды, Аллага шөкер. И, ну, татар арбасы җиңел арба түгел бит инде. Данис Фәнис улына да бик җиңел булмас, и сезгә дә, Васил Гаязович, бу эшләрне алып барырга. Ну, менә иң зур, мөһим безнең сүзләребез 2020 елда без әйтик, милләт, стратегия, бердәмлек. Аның аркылы үзебезнең читтә торган татарларны бергә бәйләү. Ничек бәйләргә аны? Менә шул үзебезнең планнар буенча әйтеп китсәк, Зур эшләр бар булачак. Беренчесе перепись. Безнең татар халык саны бүгенге көнгә читтә торган татарлар шактый гына, 2 миллионнан артык. Өлкәләрдә шактый татарларыбыз тора. Безнең Төмән өлкәсен алсак, 3 округта 350 мең татар. Шуңа күрә монда структуралар буенча бәйләнергә кирәк безгә ул яктан да. Аны без январь аенда сөйләшербез дип әйттек инде. Икенче безнең соравыбыз бар, аны ничектер әкертенләп үзебезнең Милли Шура и Конгресс федераль структуралар бәйләнергә тиеш. Ни өчен дисәк, бүгенге көнгә регионнарда эшли төрле федеральный структуралар. И безнең Милли Шурабыз федеральный структуралар пока әле до конца бәйләнмәгән, ничек булса да. Без Татарстан эчендә генә. Ә татарлар бүген бөтен Россия өлкәсендә тора, бөтен Россия күләмендә сибелгән. Шуңа күрә безгә әкренләп федераль структура аркылы алар белән без генә түгел, именно региональный структуралар грантларда катнашу, бөтен программаларга керү, ну, бөтенебез Милли Шурага да әкренләп үзен белдерә башларга кирәк. Менә шул шундый тәкъдим үзебезнең Милли Шурага бар безнең. Алла бирсә, алдагы көннәр булыр, истәлеген тутыра башласак, менә болай дөрес итеп, матур итеп. Алла бирсә, бөтен эшләребез уңыр. Рәхмәт бик зур. Хәерле көннәр. Хәерле көннәр. Хөрмәтле җәмәгать, хөрмәтле Василь Гаязович, хөрмәтле Данис Фанисович. Рөхсәт итегез, бездә үз фикеребезне әйтеп китәсебез килә. Менә без урыс регионында яшәсәк тә, бездә татарлар көчле һәм татарлык хисе бик тә көчле. 5 ел дәверендә Оренбург өлкәсендә татар мөхтәрияте канаты астында Ак калфак хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы хатын-кызлар, яшьләр, балалар белән бик актив эш алып бара. Бүгенге көндә өлкәбезнең 17 районында 17 бүлекчәсе бар. Ак калфакның. Аллага шөкер, мөхтәриятебезнең рәисе Дәүләтов Илдус Ядкәр улы безгә бик зур терәк. Аның ярдәме белән бергә киңәшләшеп, фикерләшеп эшләгән бөтен проектлар да уңышлы була. Ул безгә инде чаралар уздырырга бөтен яклап мөмкинлекләр тудыра, аңа мең рәхмәт әйтәбез. Һәр елны Оренбург өлкәсе татар хатын-кызлары съездын уздырабыз. Ул съездда 300-гә якын хатын-кыз җыела. Шул узган съездларның нәтиҗәсе хатын-кызларыбыз берләшеп, көч куәт алып, канатланып китеп үз районнарында, авылларында кайтып туган телебезне, милли гореф-гадәтләребезне саклауда зур эш алып бара. Бөтен дөнья конгресс, татар конгрессы тарафыннан гамәлгә куелган татар кызы, татар кызчыгы, Ак калфак хатын укучы кызлар бәйгесе, Әбекәй матуркай, Туган авылым проектлары халкыбызның күңеленә үтеп керде. Бу бәйгеләрдә бик күп гаиләләр үзләре теләп, үзләрендә җаваплылык тоеп катнашалар. Менә инде 4 ел дәвамында татар кызы бәйгесендә катнашабыз. Һәр елны җиңеп чыккан 4 кызыбыз халыкара бәйгесенең финалына чыкты. Бу безнең эшебезгә дә зур күрсәт, эшебезнең зур күрсәткече. Әсәкәй районында уздырылган Алтын көз фестивале менә бөтен өлкәнең балаларын берләштерә, милли мөхит тудыра. Балалар арасында татар мәдәниятенә, шигъриятенә кызыксыну уята. Ул да безгә бик зур бәя бит инде. Сабан туе, калфак туе белән беррәттән безнең регионда шәл туе уздырыла. Бу безнең татар, чын татар һөнәре дибез инде, шәл бәйләүнең үзе бер чарасы булып тора. Аны без зурлап туй кебек уздырабыз. Шәлчеләрне бүләкләп, балаларны җыеп, балаларга шәл бәйләү ысуллары күрсәтәбез. Менә шундый зур бер чара булып тора. Һәр районда милләтемнең телен, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен, яшәешен саклау юнәлешендә дә зур эшләр алып барабыз. Менә минем белән бүген биредә үз районында татар балалар бакчасы ачып, мәктәпләрендә татар телен, әдәбиятын саклап калып, укыту өчен зур шартлар тудырган Иләк районы Азюрки авылыннан мәктәп директоры Рәмзия ханымга сүз бирәсем килә. Ул да безнең минем белән бергә бер-ике җөмлә әйтеп китер. Хәерле көннәр. Иң мөһиме, татар теле аерым дәрес булып укытыла безнең мәктәбебездә. Беренче класстан алып 10 класска хәтле 3 сәгать атнасына. Без укыйбыз татар теле федераль компонентка кертелгән уку планы белән. Гаиләдә ана телендә аралашу кирәк, ләкин телне фән буларак өйрәнү, фән буларак өйрәнү генә бөтен гомергә төпле белем бирә. Безнең мәктәбебездә 10 елдан артык инде Зәңгәр шәл театр студиясе эшли. Анда балалар татар драматургларын пьесаларын сәхнәләштерәләр. Бик без бик яратып Туфан абый Миңнуллинның спектакльләрен куябыз. Спектакль куйган көндә авылыбызның бөтен кешеләре шунда килә. Авылыбыз мәктәбебездә 2008 елдан башлап без уже татар татар балаларының балалар бакчасын ачтык һәм анда беренчедән халыкның беренче педагогик әсәре булып салынган бишек җырларын, кешенең гүзәллеген, сафлыгын чалтырган әкиятләрне киң кулланабыз. Аннары безнең балаларыбыз бик актив катнашалар региональ, бөтен Россия һәм международный олимпиадалар татар телендә. Казанга баралар, анда беренчелекләрне алалар. Шуннан соң да тагын әйтеп китәсем килә, безнең мәктәбебездә инде 4 ел рәттән ана теле укытучылары региональ мастер-класслар уза. Безгә өлкәнең төрле төбәкләреннән, Казахстаннан сәләтле татар теле укытучылары җыелып, дәрес үткәрү ысулларын күрсәтәбез. Шушындый зур эшләрне алып барабыз татар телен саклану өчен. Рәхмәт, Рәмзия ханым. Һәм инде менә милләтебезнең телен саклап калуны, үстерүне бары тик балалар бакчаларына, мәктәпләргә генә йөкләп калдыру ягында түгел мин. Бу безнең гаиләләребездән тора. Балаларны өйгә кайткач та татар телендә сөйләшүне дәвам итәргә кирәк, таләп итәргә кирәк. Җәмәгатьчелек белән мәктәп, балалар бакчасы, гаилә белән берлектә эшләргә кирәк. Андый гаиләләребез дә безнең өлкәбездә бик күп. Шуларның берсе менә Шарлык районы Ялчыкай авылыннан Лилия ханым Батыршина үзенең гаиләсе турында сөйләп китсен. Бер ике генә җөмлә. Хәерле көн, мөхтәрәм милләттәшләребез. Әйе, без ирем Илдар белән өч малай үстерәбез. Мәктәбебездә авылыбызда мәктәп ябылды дип без кул кушырып утырмадык. Кече улыбызга өйдә әлифба, татар теле, туган ил китапларын укып, татарча язырга өйрәттек. Һәм быел улыбыз татар инша бәйгесендә катнашып, зур бөеккә үрләде дип әйтәсем килә. Һәм Алтын көз бәйгеләрендә катнашып, татар сүзе бәйгесендә теләк белдерде. 12 яшьлек яшүсмер малайның гаджеттан аерылып, шушындый чараларда катнашырга теләк белдерүе безнең өчен зур куаныч. Һәм без ата-ана буларак бөтен көчебезне биреп ярдәм итәргә тырышабыз балабызның шушы эшләрендә. Һәм нәтиҗәсе бик зур булыр дип өмет итәбез. Һәм шуны әйтәсем килә, татар гаиләләре үзләре балаларын татарча тәрбияләмәсә, кем бу эшне безнең өчен эшләр соң? Шуңа күрә безнең өстебездә зур бурыч һәм без моны эшләп чыгарга тиешлебез. Менә озын сүзнең кыскасы, без бергә булганда гына без көчле. Иң мөһиме, миллилекне югалтмыйча, мин татар дип горурланып яшәргә кирәк. Зур рәхмәт игътибарыгыз өчен. Милли шураның киңәйтелгән утырышы булса да, безнең регламент бар. Менә шундый күңелле, рухлы чыгыш ясаулар хәзер бара. Менә минем әйтәсем килә, менә безнең хәзер студия һәм шундый очрашулар еш булачак. Мөмкинлек бар, аңладык, күрдек. Шуңа күрә мин инде исполкомны сорыйм, менә шундый очрашулар, әгәр дә безнең җитәкчеләр актив бик тели икән, кирәк булса атна саен үткәрәбез, кирәк булса 10 көнгә бер тапкыр үткәрәбез, кирәк булса айга бер тапкыр үткәрәбез. Хәерле көн барыгызга да. Кадерле милләттәшләр, татар халкының аз гына өлеше Татарстанда яши. Әмма бу төбәкнең татарлар өчен әһәмияте ифрат та зур. Татар республикасы булмаса, читтәге татарның таралып эреп бетүе озакка сузылмас. Икенче ягы да бик мөһим. Читтәге татарлар татар дөньясын саклаучылар һәм баетучылар. Димәк, ике якта бер-берсенә терәк булырга тиештер. Читтәге татарның төп бурычы татарларда татарлык рухын, татар үзаңын саклау һәм үстерү. Читтәге милләттәшләрнең төп эше менә шушы бурычны үтәүгә юнәлтелгән. Татарстандагы татарлар безгә килеп безнең эшне алып бара алмый, әлбәттә. Башка яктан ярдәм өмет итмичә без үзебез эшләргә тиешбез. Шунда активистларны үзебез тәрбияләргә бурычлы. Тагын бер бурыч Татарстанда татар санын арттыруга ярдәм итү. Күченүчеләр бүген яшәр өчен күбрәк көнбатыш илләрен сайлый. Шуңа күрә Татарстанга мөмкин кадәр татарларны юнәлтү безнең бурычыбыз дип аңлыйбыз без. Бездә мисал өчен яшьләрне укырга Казанга җибәрү шактый уңышлы бара. Аларның бер өлеше соңыннан Татарстанда кала. Бу мәсьәләгә Татарстанның да игътибары артырга тиештер. Үз халкын бер төбәккә туплау бар бит дөньяда. Шул тәҗрибәне файдалану да урынлы булыр иде. Ярый, Татарстан президент постын саклап кала алды. Бу зур шатлык безнең өчен, ләкин татарлар саны монда азайса, хәл үзгәрәчәк. Башка мәсьәләләр дә җитди тора. Мисал өчен телне карыйк. Тел үсә, үзгәрә дә, бу табигый. Менә рус теле. Соңгы берничә ел эчендә генә дә байтак чит сүзләрне үзенә кушып, үзенең сүзләрен дә югалтмыйча байый белде. Татарлар исә татар сүзләрен башка телгә күчерәләр. Ата-бабаларыбыз сокланган алтын сарайлар хәзер татар сүзлегендә дә мал абзары мәгънәсендә бирелә. Бичара татарга дворец урынына шул абзар гына калды менә инде. Ни өчен Болгар, Булгар, Кукмара, Кукмар, Буа, Буинск, Арча, Арск булырга тиеш? Нигә Югары Сөн, Кече Сөн авыллары исемен русчалатып Верхняя Сунь, Малая Сунь дип бозарга кирәк икән? Ненецларның Нарьян-Мар, Тувадагы Кызыл шәһәрләрен Красновский дип үзгәртмиләр бит. Күрше Башкортстанда Күгәрчен, Дүртөйле районнары да шул көе. Голубовский да чит ил кайда түгел. Үз телеңә үзең шулай төкереп карагач, башкалардан нинди ихтирам көтәргә була? Зур бер татар халкын ваклап бүлергә теләүчеләр дә әллә нихәтле. Халык санын алу вакытында бу эш бигрәк тә көчәя. Әгәр дә татар тамырлары хакында, әле дә татар тамырлары хакында бәхәс бара. Татар ничәмә гасыр шушы дөньяда яшәп, үзен үзе саклап калаган икән, димәк, күп халыклар белән уртак каны бар аның. Бер генә тамырлы булса, бу халык әллә кайчан бетәр иде бит. Бөтен телләрдә дә диалект бар. Татар үз халкын диалектлар нигезендә дә бүлергә маташа. Дин буенча да бүлеп аералар. Болар бөт төрле милләт микән соң? Руслар арасында мөселман да бар, буддистлар да бар, диалектлар да бихисап, тамырлары да байтактыр. Ләкин бер генә рус та үз халкын бүлгәләми. Борынгылар аерылганны аю ашар, бүленгәнне бүре ашар дигәннәр. Киләчәктәге татарлар шуның тирән мәгънәсен аңлар әле дип өметләнгәннәрдер. Үзебезне үзебез ихтирам итәргә өйрәнергә кирәк дип уйлыйм мин. Башка халыклар кебек татар да Олуг Мөхәммәдкә, Сөембикәгә, башка да бөек шәхесләргә тагын да һәйкәлләр куяр, күренекле татарлар белән мактаныр, исемнәрен югары күтәрер дип хыялланам мин. Татарның бай тарихын яшь буыннар да өйрәнер дип өметләнәм. Моңлы һәм газиз татар теле сакланыр да, үсәр дә, башка телләргә кушылып китмәс дигән ышанычка таянам. Туган теленә, туган халкыңа ихтирам, ул башка халыкларны кимсетү түгел, шуны аңлыйк, җәмәгать. Олжас Сүлейменов әйткәндәй, тауларны түбәнсетмичә даланы күтәрергә кирәк. Кайда гына яшәсәк тә, бөек татарның кайсы тамырыннан чыксак та, кайсы телдә сөйләшсәк тә, бөек данлыклы халыкның балалары, борынгы татарларның варисы һәм дәвам итүчесебез. Үзебезне бер бөтен халыкның бүленмәс һәм кирәкле бер кисәге дип хис итәбез. Без Татарстанга таянабыз. Бөтен дөнья татар конгрессының ихлас ярдәмен һәрвакыт күрәбез. Васил Шәйхразиев та, Данис Шакиров та һәм безнең белән гел элемтәдә торган Ринат Закиров та, Линара Кутеева да үз иттеләр безне. Аларга без чиксез рәхмәтлебез. Киләчәктә дә нәкъ шулай булыр дигән уйдабыз. Мөхтәрәм җәмәгать, читтәге бер татар карты безгә акыл сата дип уйлый күрмәгез тагын. Үпкәләмәвегезне үтенәм. Үз милләтем, үз халкым, үз телем өчен җаным әрни минем. Онытмыйк, җәмәгать. Татар тик татарга гына кирәк. Бүтәннәргә татарның сувенир халык булып, биеп җырлап йөргәне җитә, башка берни дә кирәкми. Үзебезнең бердәмлекне үзебез ныгытырга, татарлыгыбыз белән оялмыйча горурланырга, татарның абруен үзебез күтәрергә тиешбез. Шанлы тарихыбыз, гүзәл телебез белән көчлебез. Бердәмлекне саклый алганда гына татарның да, стратегиянең дә киләчәге бар. Бүлгәләнмә төрле ыруларга, милли хисен сакла татарның, үзең генә түгел, балаларың, оныкларың әйтсен, татармын, татармын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, милләттәшләрем. Бик зур рәхмәт, Гриф әфәнде, хактан да менә һәрбер бүген чыгыш ясаган безнең хезмәттәшләребезнең кул чабасы килә, ләкин менә сезнең чын күңелдән әйткән сүзләрегез ул хактан да шулай. Без менә ул бик дөрес әйтелгән, бүрелгәнне бүре ашар, аерылганны аю ашар дип, без бердәм халык. Безнең бөек тарихыбыз бар. Безнең Татарстаныбыз бар, Россиябез бар, дөнья күләмендә бөтен илләрдә булган җирләрдә милләттәшләребез бар. Хактан да без бердәм. Татар халкына һәр вакытта да ярдәм иттеләр, ярдәм итәчәкләр, ләкин әгәр дә үзебез менә шушы бөек тарихыбызга, үзебезнең бүгенге президентыбызга, үзебезгә бер-беребез кулга тотышып, ябышып алга бармасак, Хактан да бүтән милләткә ул кирәк түгел. Бездән генә тора. Тел дибезме, дин дибезме, гореф-гадәтләребез дибезме, уку, бәйрәмнәребез, милли киемнәребез, милли ризыкларыбыз бездән, бездән тора. Шуңа күрә без бергә эшләргә тиешбез. Менә җәмәгать, бер караганда, хактан да бүген инде без сәгать иртәнге 10-дан бирле эшлибез. Һәрберебезне күрүгә бик шатбыз. Алай булса без исән-имән. Шул вакытта менә шулай утырып сөйләшеп, бер-беребезнең күзебезгә карап, аңлап, шундый чыгышлар ясау, ул безне тагын да рухландыра. Менә бу безнең бүген беренче формат, 5 декабрьдә тарихка кереп калабыз дип әйтәбез инде. Милли Шураның киңәйтелгән утырышында менә шулай утырдык. Һәм безнең андый мөмкинлекләр бар. Мин тагын әйтәсем килә, менә бу бүгенге ике утырышның да сайтка куябыз, чөнки кайбер җирләрдә бәлки теге аерылып китүләр булгандыр, ишетеп булмагандыр, аны карарга була сайттан. Икенчедән, менә бу без әйткән программалар буенча 15 декабрьгә хәтле тәкъдимнәр көтәбез. Өченчедән, бу формат белән без хәзер еш очрашакбыз, очрашачакбыз. Чөнки хактан да ул теге бер караганда барып та карыйсы килә, икенче караганда пандемия дибезме, бүтән әйберләр дисезме, менә бу форматка без күчәбез һәм еш итеп шундый очрашулар үткәрәчәкбез. Тәкъдимнәр шуңа күрә теге безгә үрнәкләр кирәк, сөйләшүләр кирәк, үрнәкләр кирәк, аңлау кирәк. Кирәк булса барып кайтырбыз, кирәк булса былай очрашырбыз. Шуңа күрә бу әйберләр буенча эшләрбез. Һәм мин инде ышанып калам, без әле 31 декабрьгә хәтле барыбыз да бу форматтамы, бүтән форматтамы очрашачакбыз. Һәм инде 20 январьдан башлап без Рәсәй күләмендә бөтен федераль округларда очрашып, Аллаһ теләсә, андый мөмкинлек булса, или инде булмаса интернетта дип әйттек, үзебезнең 21 елдагы эшләүләр буенча бөтен әйберләрне күреп, карап, күзгә күз сөйләшеп, карашып инде тагын алга барырбыз. Шуңа күрә мин бар килгән хезмәттәшләргә монда һәм үз өлкәләрендә, үз илләрендә булганда бик зур рәхмәт әйтәм. Хәзер сәгать 1. Без Милли Шураның ачык утырышын тәмамлыйбыз һәм инде бер минуттан башлап җибәрәбез уку кысаларында булган өйрәнүләрне. Шуңа күрә мин үземнең кресломны бирәм инде безнең Илгиз Илдарович сезгә. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Хәерле көннәр.